Хәерле кич, эфирдә яңалыклар, студиядә мин Римма Авзалова бүгенге чыгарылышта. Мөслим мәңгеләштерелә. 45 рәссам районыбыз турында картиналар ясый. Тарихта без эзлебез, районыбыз гаиләләре җиде буынын барлый. Көн дә бәйрәм, көн дә туй. Җирлегебез милли традицияләрне яңарта. Ә хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бу көннәрдә Мөслимдә бәйрәм рухы хакимлек итте. Ватанны саклаучылар көне һәм Май чабудан тыш районыбызда көн саен зур чаралар үтте. Без аларның һәрберсендә катнашырга тырыштык. Тарихта без эзлебез республика фестиваленең район туры узды. Фестивальне оештыручылар Татарстан Республикасы архив эше буенча дәүләт комитеты һәм Татарстан Республикасы дәүләт архивы. Быел фестиваль бишенче тапкыр оештырылды. Фестивальнең зона туры да Мөслимдә узачак, ди оештыручылар. Фестиваль үз нәселенә, тарихына битараф булмаган, районыбызда яшәүче төрле милләт вәкилләреннән торган райондашларыбызны җыйган иде. Район бәйгесенә Баланны авылыннан Сафиннар, Рус Шуганнан Хисаметдиновлар, Яңа Усы авылыннан Григорьевлар династиясен дәвам итүчеләр, Дусайдан Шакировлар, Марибүләрдән Димиевлар нәселе вәкилләре килделәр. Мәдәният йортының фойе ягында гаиләләр күргәзмә оештырдылар. Һәр гаиләнең нәсел агачы, милли киемнәре, теккән-чиккән кул эшләре, узган гасырдан ук сакланган фотоальбомнар белән дә танышырга, һәр милләтнең үзенә генә хас пешкән ризыкларыннан авыз итәргә була иде. Күргәзмәне Казаннан килгән жюри әгъзалары бәяләде. Яңа Усы авылыннан Галина Романова Григорьевлар династиясен дәвам итүче вәкил буларак килгән. Сез күргән Тәүкәлләр ыруы Тәмиләр заты дигән шәҗәрә, әле ул аның бер генә өлеше, чөнки ул безнең ыруыбызда керәшеннәр җыены дип атала, Тәүкәлләр җыены, алар берничә фамилияләрдән тора, бик күп һәм анда 612 кеше исеме бүген теркәлгән. Гөлсинә һәм Фатыйх Сафиннар үзләренең нәсел агачын инде шактый еллар элек барлый башлаган гаилә. Бик күптәннән инде без үзебезнең нәсел агачыбызны барлап эшләр алып барабыз. Авылда туган як музее белән ачып бер җибәрүчеләрдән, беренчеләрдән булып башладык. И шушы шәҗәрә белән без инде үзебезнең элеккеге булган тамырларыбызны барларга уйладык. Үземнең туганнарым белән горурланам. Чөнки алар арасында бүгенге көндә үсеп килә торган буынга Тәрбия бирерлек, үрнәк бирерлек кешеләребез бик күп. Район башлыгы Альберт Хуҗин фестивальне ачып, бәйгенең телебезне, нәселебезне, туганнарыбызны, туган җиребезне онытмас өчен бик мөһим чара икәнлеген искәртте. Все те семьи, которые сегодня себя представляют, все достойны стать победителями, потому что у них Чувствуется гордость за свою семью. Бәйгенең икенче этабы, гаилә визиткаларын тәкъдим итү иде. Залдагы тамашачыларга конкурсантлар нәсел шәҗәрәсен, гореф-гадәтләрен җырлар, биюләр, уеннар, милли көйләр аша җиткерделәр. Конкурс нәтиҗәләре буенча Сафиннар гаиләсе өченче урынга лаек булды. Икенче урында Димиевлар, беренче урынны Шакировлар яулады. Призлы урынны алганнарга һәм катнашканнарга дипломнар һәм сертификатлар тапшырылды. Тамашачы ролендә чарада катнашкан Моряк Йосыпов фикерләре белән уртаклашты. Гаиләләр арасында үзләренең гореф-гадәтләрен саклаган, тарихларын белгән, семья тарихын белгән һәм инде шәҗәрә булдыра алган гаиләләребез бик күп безнең. Аларны инде санап китсәк тә, бүген бик күпләп-күпләп атарга булыр иде. Фестиваль бер мизгелдә узды. Алда зона туры. Быел ул Мөслимдә үтәр дип планлаштырыла. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге көндә районда рәссамнар эшли. Алар Бөтенроссия этно-пленэр симпозиумында катнаша. 45 рәссам районыбыз турында картиналар иҗат итә. Симпозиум Бөтенроссия каз өмәсе фестивале кысаларында бара. Ике атна дәвамында илебезнең төрле төбәкләреннән килгән күренекле рәссамнар Мөслимдә яшәп иҗат итә. Кайберләре читтән торып катнаша. Картиналарны карап, алар буенча фикер алышу да булды. Рәссамнар сәнгать мәктәбендә белем алучы балаларга осталык дәресләре дә үткәрде. Кылкаләм осталарының Мөслимдә башланып киткән этнопленэр симпозиумы финиш сызыгына якынлаша. Ике атна дәвамында илебезнең төрле төбәкләреннән килгән күренекле рәссамнар Мөслимебездә яшәп иҗат иттеләр, кайберләре читтән торып катнашты. Безнең һөнәребез сихри һөнәр. Чөнки ни өчен сихри? Без инде кайчандыр яшәгән кешеләр, кешеләребезне яңадан килдерде, аларны кайтарабыз халыкка. Зур үзебезнең шәхесләребезне, тарихны без яңадан менә күзаллыйбыз. Шуңа күрә бу һөнәр аерым һөнәр. Этнопленэрны ачу тантанасы Мөслим балалар сәнгать мәктәбендә үтте. Ике атна дәвамында алар җирлегебездә оештырылган бәйрәм чараларында катнашты, мөслимлеләр белән аралашты. Рәссамнар укучылар һәм мөгаллимнәр өчен мастер-класслар да үткәрде. И школа вот эта вот, я вам скажу, она очень отличается, мы и в казанских школах бываем, отличается очень хорошим качеством. Потом посмотрел я выставку работ, висят высокий уровень. Значит, хорошие преподаватели и талантливые ученики. Безнең балаларыбызга республикабызның күренекле рәссамнары бүген осталык дәресләре күрсәтәләр һәм инде безнең балаларыбыз бик теләп катнаша мондый чараларга. Мондый дәресләр балаларыбызга инде рәсем сәнгатенең әһәмиятен аңларга һәм инде тирә-юнебездәге матурлыкны күрә белергә өйрәтә. Мондый остазларның белемнәре белән уртаклашуы, сәнгать мәктәбе мөгаллимнәре өчен дә зур тәҗрибә мәктәбе. Читтән килгән менә шундый художниклар, алар яңа күзлек белән күреп була аларның эшләрен. Безнең укыткан балалар да инде алар яңача күрәләр, без аңлаткан бер төрле инде, чит кеше икенче төрлечә күрсәтә. Симпозиумда иҗат эшләрен барлау, карау һәм фикер алышу көне дә үткәрелде. Рәссамнар ачык һавада күргәзмә оештырдылар. Әлеге чарада район башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты, рәссамнарның эшләре белән танышты. Безнең берничә атна художниклар районыбызда эшләделәр. Алар мастер-класслар бик матур гына иттереп балалар белән эшләделәр инде. Бу картиналар инде безгә күп еллар инде матурлык белән хисләнеп, үзебезнең Туган җиребез өчен, Мөслим өчен горурланып яшәргә мөмкинлек бирә. Шуңа күрә ул яшьләр өчен дә бик әйбәт, олылар өчен дә. Чөнки Мөслимебез чынлап та бик матур, аның тарихы бик бай. Я нарисовала музейную витрину. Мы работали в музее. Музей прекрасный, Муслимова. Я хотела показать вот это своеобразие, специфику данного места, потому что костюмы, сами интерьеры, они все-таки отличаются в разных местах. А этот Муслимовская я хотела запечатлеть и оставить на память. Өченче март көнне этнопленэрга йомгак ясалып, район мәдәният йортында картиналар күргәзмәсен ачу тантанасы үткәрү планлаштырыла. Биредә ясалган әсәрләрен рәссамнар мөслимлеләргә бүләк итеп калдырачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә кышны озату бәйрәме май чабу узды. Моңарчы ул Рус Шуган һәм Михайловка авылларында гына үткәрелә иде. Быел Масленица киң масштабта район үзәгендә үтте. Бәйрәмдә катнашучыларны район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләде. Кунаклар бәйрәмнең төп атрибуты, коймак белән сыйланды, милли уеннарда катнашты. Иртәнге сәгатьләрдә Пушкин һәм Банк урамында ярминкә гөрләде. Авыл җирлекләре бәйрәмгә ныклы әзерлек белән чыккан иде. Табыннарда табадан гына төшкән коймаклар, самавыр чәе белән камыр эшләнмәләре, төрле кайнатмалар да тәкъдим ителде. Безнең инде ярмаркада бөтен ассортимент та бар, ит тә бар, сыер ите дә бар, ат ите дә бар, каз ите, үрдәк ите, бөтен итләр дә, бал бар, фураж да бар, зерно фураж, кемгә нәрсә кирәк, балык бар. Шуңа ассортимент бай, кемнең теләге бар, нәрсә сатып алырга теләргә бөтен әйбер дә бар. Бу бәйрәмне халык бик яратып ала, көтеп ала. Менә ярминкә инде гөрли, кеше инде килә, үз кирәген ала. Һәр бәйрәмнең асылында инде дөньяларыбыз имин булсын. Һәм бу бәйрәм һәрвакытта да бер-беребезгә карата матур мөгаләмәдә булып, бер-беребезне аңлап, беребез белән бергә-бергә матур итеп яшәргә булсын. Бу ярминкәдә дә авыл хуҗалыгы продукциясе мулдан тәкъдим ителде. Чагыштырмача арзан бәядән сатуда булган сыер һәм кош итенә сорау зурдан булды. Читтән килгән сәүдәгәрләр дә үпкәләп калмады. Балык, казылык сатучыларның көннәре уңышлы узды. Теләкләренә канәгатьләндерерлек итеп үткәрелә ярминкәләр. Бик әйбәт бу ярминкәләр шулай частырак булсын, конечно. Халык канәгать булып кайтып китә дип уйлыйм мин. Мин үзем инде менә хәзер ничә еллардан совхоз вакыттан бирле умарталыкта эшлим. Балның инде төрле сортлары белән пешереп йөртеп алабыз инде. Бал продукциясендә монда пергалар да бар, бал белән катыштырганнары да бар. Мин үзем Яр Чаллы шәһәреннән. Һәр ярминкә саен Мөслимгә кайтам. Специально әйбер алырга, итләр алырга, казлар алырга, тәмле әйберләр алырга. Шул бик ошый монда миңа әнә күңелле. Тегендә чәйләр пешерәләр, коймаклар пешерәләр. Күңелле концерт карыйбыз Алла бирса тагы көтәбез. Ярминкәләр күңелле. Һәрвакыт шулай булып торсын әле. Өметләнәбез, сигезенче мартта да булмас микән дип. Рәхмәт хакимиятебезгә, районыбызга, җитәкчеләренә, барсына да, һәммәсенә дә рәхмәт. Театральләштерелгән тамаша, уеннар белән үрелеп барган чараның кульминацион вакыты, әлбәттә, кышны озату мизгелләре булды. Рус Шуган авылы яшьләренең бәйрәм тарихын, традицияләрен гәүдәләндергән тамашасын олысы да, кечесе дә яратып тамаша кылды. Веселее! Никита атакай Элемтә авылы имам-хатыйбы Расыйх Каюмов та Май чабуда катнашучыларны бәйрәм белән тәбрик итте. Бәйрәм чарасы уеннарга, җыр-биюгә дә бай булды. Масленица уходит далеко корнями, русские корни уходят. Это такой праздник задорный, веселый. Мы провожаем злую зиму, встречаем яркую, народную, весеннюю весну. Счастья всем, здоровья! Это здорово, что есть такой праздник Масленица! Ура! Масленица православие динендә булган авыл җирлекләрендә дә традиция буларак зур бәйрәм итеп үткәрелде. Михайловка, Рус Шуган авылында узган чараларда район активы да катнашты. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Милли рухта узган тагын бер бәйрәм, Җиз кыңгырау моңнары. Бәйрәм район башлыгы инициативасы белән икенче тапкыр оештырылды. Халык бәйрәмне җигүле атлар парады өчен ярата. Тройкага җигелгән атларны һәркем сокланып күзәтте. Бәйрәм милли уеннар, җыр-биюләр белән үрелеп бара. Атлар парадын Аргамак спорт мәктәбендә шөгыльләнүче үсмерләр җайдакларда ачып җибәрде. Татар породалы Зорька һәм Батыр кушаматлы атларны 13 яшьлек Марьям Шаммасова белән Инсаф Талипов егәрләгән иде. Җайдаклар артыннан Аргамак ат спорт мәктәбенең тройкасы атлады. Августинка белән Пушинка кушаматлы бияләрне тезгендә мәктәп хезмәткәрләре Ринас Маннанов белән Зөлфәт Хәлиуллин тотты. Ат спорт мәктәбенең Будулай кушаматлы понины 13 яшьлек Камил Маннанов кошевой чана белән алып чыккан иде. Былтыр инде без менә шушы фестивальне башлап җибәргән идек. Традиция буенча быел да инде менә шушы кыш матур чакта, ак чакта шушы фестивальне үткәрәбез. Быел монда Яшьлек спорт комплексының өчен мәйданда монда иркен, рәхәт дип әйтик инде, иркенләп инде концертын карарга була, тәмләп коймагын ашарга була, атларның парадын карарга була. Барлык авыл җирлекләре дә фестивальгә атларны бизәп, кошевой чаналар белән килгәннәр. Соңгы елларда җирлегебездә татар токымлы атлар үрчетә башладылар. Аргамак ат спорт мәктәбендә бүген 17 ат тәрбияләнә. Шуның икесе татар токымлы атлар. Авыл җирлеге белән, Исәнсеф авыл җирлеге белән тройка белән чыктык. Матур җырлар җырлыйбыз. Киләчәктә дә шушындый фестивальләр күп булсын иде. Бик матур. Вот мы первый раз в этом году вышли тоже на лошади с кошовкой, приехали сюда проводить этот праздник. У нас в деревне тоже еще сохранились наши лошади. Очень интересный, красивый, красивое мероприятие. Безнең инде борынгыдан килгән гореф-гадәтләребезне белмәсәк, без киләчәгебездә булмас дибез бит. Чынлап та без шул үзебезнең элеккегегә карап, киләчәккә өметләр белән яшибез. Фестиваль традиция буларак алдагы елларда да дәвам итәчәк. Бу чара халкыбызның традицияләрен торгызуга бер адым булып тора. Мөслимлеләр күңелендә атларга аерым мөнәсәбәт урын алган икән, бу райондашларыбызның батыр йөрәкле, тырыш булуларына бер мисал. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Ватанны саклаучылар көне быел зурлап билгеләп үтелде. Бәйрәмгә гадәттә Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары, Әфган һәм локаль сугышларда катнашучылар, гомерләрен хәрби хезмәткә багышланган райондашларыбыз чакырыла. Быел бәйрәмгә контракт нигезендә хезмәт итүче һәм махсус хәрби операциядә катнашучы райондашларыбызның әти-әниләре, туганнары да чакырылды. Бәйрәмнән Гөлназ Җәлилова материалы. Бәйрәмнең тантаналы өлеше яшь армиячеләрнең сәхнәгә Россия, Татарстан һәм районыбыз әләмнәрен кертү церемониясе белән башланды. Мөслим лицееның яшь патриотлары Россия һәм Татарстан гимнын башкарганнан соң, сүзне район башлыгы Альберт Хуҗин алды. Без бердәм, менә без инде берләштек һәм Ул бердәмлек сизелә, миңа да сизелә, сез үзегез дә сизеп торасыздыр, туганнары сизә аны, менә үзебезнең солдатларыбызның туганнары, солдатлар да сизеп торалар һәм үзләренең йөрәкләре белән рәхмәтләрен җиткерәләр. Районда хәрбиләрнең гаиләләре һәрдаим кайгырту тоеп яши. Һәр гаилә конкрет адреслы ярдәм белән тәэмин ителгән. Бабайга да күчтәнәчләр китерделәр 23 нче февральдән. Соцзащитадан китерделәр. Рәхмәт аларга. Онытмыйлар, ташламыйлар. Үзе теләп китте. Баруын да димәде, качып та йөрмәде. Аллаһы Тәгаләкәемнең бирмеш көннәрендә исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Минем туганнан туган энем Илфат бүгенгесе көндә контракт белән хезмәт итә. Ул моннан алда Кырымда, Севастопольдә служить итте дә, шуннан контракт подписать итте. Әйбәт кенә хезмәтләре бетеп, барысын да сау-сәламәт килеш өйләребездә көтәбез. Хәрби хезмәттә чыныгу алган райондашларыбыз бүгенге вәзгыятьтә яшь буынга патриотик тәрбия бирүдә үзләреннән өлеш кертәләр, рухи ныклык үрнәге күрсәтәләр. Күкләребез аяз булсын иде, җирләребездә сугышлар бетсен иде. Киләчәктә дә шулай матур чараларда бергә катнашып, менә бүген Ватанны саклаучылар көне билгеләп үтәбез, чыннан да бик матур оештырылган, күренеп тора. Киләчәктә дә шулай бергә аралашып, бердәм булып яшәргә язсын иде. Ватанны яратырга, өч әнине яратырга кирәк. Балаларын тудырган ананы и үзенең әнисен. Һәм армиядә куркыныч әйбер түгел, аннан качып йөрергә ярамый, Ватанны сакларга кирәк, аны алар сакламаса, без уже картайдык бит инде. Тантаналы чара Созвездие-Йолдызлык ачык республика телевизион эстрада фестиваленең район турында җиңүчеләрнең чыгышлары белән дәвам итте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Ялларда тагын бер бәйрәм үтте. Баек авылында Ватанны саклаучылар көне уңаеннан узган бәйрәмдә Башкортстан Республикасыннан да кунаклар катнашты. Бәйрәм чана шуу, кышкы уеннар белән истә калды. Баек авылы тарихында беренче мәртәбә Ватанны саклаучылар көненә багышлап матур фестиваль үткәрелде. Фермер Ирек Хәмәдишин инициативасы белән оештырылган бәйрәмне матур традициягә әйләндереп, алдагы елларда да дәвам итәргә уйлыйлар. Без дә семья белән җыелыштык. Монда инде Бакалы якларыннан да, Мөслимнән дә килделәр. Менә балалар да бик әйбәт итеп күңел ачалар. Чаналарда шуалар, атларда йөриләр, тауларда шуалар. Шуңа инде мондый бәйрәмне Частрак үткәрсәләр бик әйбәт булыр ие. Баек авылында мондый матур чаралар инде үткәрелеп тора. Менә бүгенге көндә Ватанны саклаучылар көнен үткәрәләр. Киләчәктә дә бу традиция дәвам итәр дип уйлап калабыз. Бик зур рәхмәт моны оештыручы кешеләргә. Тантаналы чарада катнашучыларны бәйрәм белән Бакалы районы чик сакчылары командиры Сергей Токашов та тәбрик итте. Башкортстанның чик буенда хезмәт иткән батыр, кыю егетләре, райондашларыбыз, килгән кунаклар белән фестивальдә рәхәтләнеп күңел ачты. Район үзешчәннәре кунакларга концерт номерлары бүләк итте. Авыл халкы исеменнән әйтәсем килә, без бик рәхмәтле Ирек Хамадишинга, ул шушы инициативаны хуплап, үзе бик тырышып, инде айдан артык әзерләнеп, халыкка шушындый матур чара үткәрде. Менә башка районнардан да, башка күрше Башкортстаннан һәм авылыбызның читтә Китеп, инде бүген гомерләрен читтә үткәргән авылдашлар да күпләп кайткан. Шундый матур чара. Чана шуу фестивалендә балалар өчен тау шуу, җигүле атларда йөрү бәйрәмнең иң күңелле мизгелләре булгандыр. Өлкәннәр аркан тартты, киез итек киеп йөгерде, өчәүләп чаңгыда да шуды. Итек белән футбол уйнау ике җенес вәкилләренә дә бик ошады. Уенда катнашкан бер генә кеше дә бүләксез калмады. Чарада катнашучылар самовар чәе, тәм-томнар, шашлык белән сыйланды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Ватанны саклаучылар көненә багышланган тагын бер чара Русшуган гомуми белем бирү мәктәбендә пневматик мылтыктан ату ярышы узды. Ярыш Советлар Союзы Герое Петр Днепров истәлегенә уза. Быел ул унбишенче тапкыр оештырылды. Бәйгедә район мәктәпләреннән һәм политехника техникумыннан 17 команда көч сынашты. Ату ярышларын Рәмилә Сәләмова күзәтте. Чара бәйрәм төсен алды. Мәгариф бүлеге җитәкчесе Лилия Хәбибуллина укучыларны өченче дәрәҗә ГТО значоклары белән бүләкләде. ДОСААФ бүлеге җитәкчесе Айдар Шәймөхәммәтов патриотик тәрбия бирүдә актив катнашканы өчен Рус Шуган мәктәбенең физкультура укытучысы Владимир Лесновны ДОСААФка 95 ел юбилей медале белән бүләкләде. Рус Шуган мәктәбе спорт сөюче укучылары белән танылган. Укучылар мәктәп тарихын да яратып өйрәнә. Ярышлар башланганчы, укучылар дружинасы рәисе кунакларны Петр Днепровның тормышы белән таныштырды. Я учусь в русско-шуганской школе. Я участвую еще в первый раз на этих соревнованиях, но я очень рада, что попала на них и горжусь своей любимой школой. Ярышта катнашучылар өч чиккә бүленеп, ятып ату осталыгын күрсәтте. Беренче тапкыр үз көчләрен сынап караучылар да шактый иде. Мин лицей укучысы, беренче тапкыр бу ярышларга килдем. Иң беренче булып чыгыш ясадым. Уңышларыбыз әйбәт булыр дип уйлыйм. Мин инде мондый соревнованиеләргә беренче тапкыр бармыйм инде. Бүтән елларда да барганым бар. Бик яратып кына йөрим бу соревнованиеләргә. Мәктәптә өйрәтәләр безне, әзерләп куялар. Бүген дә менә беренче урын алырга килдем. Ату ярышлары унбишенче тапкыр уздырыла, чара ел саен югары дәрәҗәдә уза. Мәктәп директоры Фирдәвес Фәрхетдинов бәйге җиңүчеләрен бүләкләүдә ярдәм иткәне өчен ДОСААФ бүлегенә рәхмәтен җиткерде. Днепров инде үзегез беләсез, ул безнең мәктәпне бетергән Советлар Союзы Герое. Аның хәтерен, аның турында белү укучылар өчен һәм аның турында һәрвакытта да безнең истә калсын өчен бу ярышлар узып тора. ДОСААФ ярдәме белән алар бүләкләр алалар, беренче урынны, призлы урыннарны алган укучылар һәм һәрвакытта да бу ярышларны көтеп алалар. Быел бәйгедә район мәктәпләреннән 17 команда катнашты. Ярышта катнашучылар саны 50 гә якын иде. Киләсе елларда ату ярышларында катнашучылар саны тагын да артыр дип ышанабыз. Рәмилә Сәләмова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Балыкчылар да кышның соңгы көннәреннән файдаланып калырга булган. Кояшлы Кыял паркында Алтын балык фестивале үтте. Балыкчыларның яраткан бәйрәме быел алтынчы мәртәбә оештырылды. Фестивальдә ир-атлар гына түгел, хатын-кызлар да катнашты. Оста балыкчылар белән беррәттән һәвәскәр балык тотучылар саны елдан-ел арта бара. Быел фестивальдә 65 балыкчы катнашты. Тамаша кылучылар саны ике мәртәбә күбрәк иде. Кешеләр күбәйгәннән-күбәя бара. Һәм инде үзебезнең менә Ык елгасында и самый теге безопасный зона дип әйтик инде, шушында уздырыла безнең алтынчы тапкыр инде фестиваль. Кешеләрне үзегез күреп торасыз, күбәйгәннән-күбәя бара менә балыкчылар. Мин балыкны бик яратам. Мин көн саен балыкка йөрим әти белән. Бу фестивальгә нык нык яратам. Әти мине көн саен аппара. Мин сезгә йөрергә телим. Мөслимдә 25 процент территориясе урман. Шунлыктан менә табигатьне бик яратабыз. Урманнарда йөрибез, урман җиләкләрен җыябыз. Ә җәй көне инде һәм кыш көне балыкка да йөргәлибез. Мин үзем бик профессиональ балыкчы түгел, но шулай да балык тотарга яратам. Менә мондый фестивальләрдә ел да катнашам. Матур бәйрәм төрле районнар белән дуслык күпере дә төзи. Фестивальдә мөслимлеләр белән бергә Җәлил, Сарман районнары, Яр Чаллы шәһәреннән дә балыкчылар ярышты. Балыкчылар иң элек лункалар, балык тоту өчен кечкенә бәкеләр ясады. Я приехал впервые здесь в Муслимово и впервые здесь участвовал на этих соревнованиях ловли рыбы. И впервые я поймал здесь в жизни, за свою жизнь первую рыбу. Для меня это очень знаменательно и э, могу сказать, что я уже рыбак. Э, чыннан да, Мөслим э, үзен менә шундый мәртәбәле район үзәге икәнен исбатлады. Бәйрәм артыннан бәйрәм. Менә бүген инде без шаһитләре шушы балыкчылар бәйрәменең. Без һәрбер балыкчы янына килеп, алар белән аралашып, балыкларын тоттырып, үзебезгә шундый бер аерым ләззәт алдык. Алар тоже иҗади кешеләр икән, безнең кебек үк. Фестивальдә беренче урынны Язилә Садретдинова алды. Мәктәп укучысы, 9 яшьлек кызчык үзеннән өлкәнрәк абыйларын да уздырды. Билгеләнгән бер сәгать эчендә Язилә 32 балык тотып өлгерде. Икенче урынны Иске Вәрәштән Әлфис Садретдинов алды. Өченче урынга районыбызның оста шахматчысы Наил Хамматуллин лаек булды. Ике яшьлек Рамазан Гыйзетдинов иң яшь балыкчы булды. Лилия Аверс фестивальдә Мисс балыкчы исемен алды. Иң җитез балыкчы Булат Бәдретдинов булды. Иң озын балык тотучы номинациясендә Сарманнан Рашат Мортазинга тиңнәр булмады. Монда беренче тапкыр гына катнашам. Ну, Сарманда инде дүрт тапкыр катнаштым. Сарманда да беренче урын алдым, олы балык тотып быел. Анда, конечно, бәләкәй, 171 генә грамм ие. Кышкы, кыска балыкка шуны 71 елдан йөрим. Артык алса да артык инде. Бер көн дә калган юк. Бәйрәмгә килгән һәркем рәхәтләнеп ял итеп кенә калмады, шашлык, учак өстендә пешкән уха белән дә сыйланды. Төрле номинацияләрдә җиңүчеләргә бәйрәмне оештыручыларның рәхмәт хатлары, истәлекле бүләкләре тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Оешма-предприятиеләр арасында 33 нче кышкы спартакиада төгәлләнде. Быел спартакиада өч атна эчендә тәмамланды. Спартакиаданың соңгы көнендә командалар волейбол уйнады. Ярышта 12 команда очрашты. Башка еллардан аермалы буларак, быел хатын-кызлар да, ир-атлар командалары да волейболны бер урында, Яшьлек спорт комплексында уйнады. Уеннар параллель рәвештә барды. Уен уен инде ул, анда беркем дә үпкәләмәде, кемдер җиңүче, кемдер җиңелүче булырга тиеш. Болай малайлар, егетләр тырыштылар, молодцы. Менә хәзер бергә икәү уйныйбыз, Алла бирсә. Ир-атлар арасында волейболда Челтәрләр командасы җиңүгә иреште. Август-Агро икенче, район Советы һәм башкарма комитеты командасы өченче урынга чыкты. Волейболны мин Мөслимдә өйрәндем. Өйрәттеләр. Без бүгенге көндә дә уйныйбыз һаман. Безнең тренер Шамил Мадяров. Без Мөслим сборный командасына керәбез инде. Бу спартакиада буенча безнең команда теге елны беренче урын алган иде. Шул ук состав белән тагын уйнадык. Әзрәк сплоченность бар, сыгранность бар. Шул, шул безгә җиңергә бик толчок, ярдәм бирде. Бүген мин болельщик буларак килдем, үзебезнең команда өчен. Үзебезнең командадан тыш тагын башка командаларның ничек уйнаулары белән кызыксынам. Гомумән, менә шулкадәрле күтәренке кәеф белән, шундый атмосферасы көчле. Хатын-кызлар арасында да район Советы һәм башкарма комитеты командасы өченче урында калды. Сатгаз, икенче, район хастаханәсе командасы беренче урынны алды. Без менә бер ай алдан әзерләп кенә башладык, көн дә тренировкага йөрдек. Эштән китеп, рәхмәт руководствога, шундый менә разрешение булды безнең, шулай итеп йөрдек. Шуңа безнең шундый нәтиҗәләр, беренче урын, пьедестал, икенче ел подряд. Соперниклар нык көчле булды, администрация вообще көчле. Легионер кыз, минем белән волейбол уйный торган кыз, бәләкәй чактан ук бергә уйныйбыз, бер командада. Мин үзем дә бу юлы уйнадым. Теге уйнагач инде ничектер йөзгә кызыллык китермәскә тырышасың, үзеңнең команда өчен бик нык Хисләр күтәрелә, шундый борчыласың. Үзең уйнамасаң, үзең үрнәк булмасаң, ничек кешене җәлеп итәргә соң монда, әйеме? Һәм инде бик менә сөендерә балаларын, теге даже грудной балаларга хәтле күтәреп килгәннәр, балалар белән, гаиләләр белән, гел волейбол уйнамаган кешеләр дә монда катнашты. Спартакиаданың гомуми нәтиҗәләре буенча абсолют җиңүче исемен дә район хастаханәсе алды. Район Советы һәм башкарма комитеты, икенче, мәктәпләрнең җыелма командасы өченче урынга лаек булды. Август-Агро дүртенче урында калды. Без быел Спартакиада уеннарын җиңел спорт төрләренә сайладык һәм инде кыска арада уздырырга булдык. Моны инде халык хуплап алды. Спортзалга Хатыннары, балалары, ирләре белән бергә йөрделәр. Һәм инде ярышта да алар үзләренең балаларын, үзенең оешма, оешма кешеләрен чакырып, ирләрен чакырып, алар аларга җан аттылар. Шуңа күрә дә безнең уеннарыбыз һәрвакытта да көчле һәм интересный бардылар. Илшат Яббаров киләсе спартакиадада ярыш төрләрен арттырачакларын һәм балалар өчен дә ярышлар оештырылачагын билгеләп үтте. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.